Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Сезнең белән Сабантуй журналы һәм әлбәттә фән интерактив лабораториясе. Минем исемем Камил. А мин Аниса. Сәлам, Аниса. Сәлам. Дуслар, сез әлбәттә өйдә тәҗрибәләрне ясарга яратасыз. Без дә сезгә бик тә кызыклы тәҗрибә ясарга тәкъдим итәбез. Без бүген Аниса белән сыйыклардан калейдоскоп эшләп карарбыз. Моның өчен безгә кирәк булыр сабын. Бу нәрсә ничек уйлыйсың? Май. Иснәп кара әле. Май. Май, дөрес. Спирт һәм су. Башлыйбыз судан. Так, Аниса. Суны колбуга җибәр. Haydi киттек. Так. Тагын. Так. Все, рәхмәт. Хәзер без суны зәңгәр төскә буйбыз. Башта перчатка ки. Киттек. Булган. Тагын. Во, афәрин. Зәңгәр төскә, кызыл төстә, барыбер нинди төстә сез аны буйсыз. Все. Булды. Хәзер без бу суны икенче савытка күчерәбез. Әйе. Әкрен генә. Все. Рәхмәт. Хәзер без алабыз сабынны, ал сабынны. Күчер. Рәхмәт. Кая безнең сабын, кая су. Карале. Безнең сабын иң аста, су өстә. Дөресме? Хәзер без алабыз майны. Күчер. Яңадан карыйбыз. Кая безнең сабын, кая нәрсә бу? Кая май. Һәм иң икенче соңгысы сыйык бу спирт. Спиртны мин үзем салам. Спирт безнең иң өстә кала. Калып тора. Дуслар, хәзер без Аниса белән сыйклыклардан калейдоскоп эшләдек. Ни өчен алар кушылмый? Чөнки аларның тыгызлыгы төрле. Иң тыгызы безнең сабын. Аннан соң су, судан өстәрәк май, а иң өстә спирт. Афәрин. Димәк, сиңа нәтиҗәсе ошады. Бик ошады. Дуслар, бу тәҗрибәне сез өйдә дә ясый аласыз. Тәҗрибә ясау шәп шөгыль. Аны өйдә дә ясарга мөмкин, хәтта кирәк тә. Ләкин бер нәрсәне исегездә калдырыгыз. Моны өлкәннәр белән бергәләп эшләү мөһим. Күрешкәнгә кадәр, дуслар, сау булыгыз. Сау булыгыз.